Әссәламегаләйкүм, хөрмәтле язылучыларым. Мин бүген Балтач районы Борбаш Сәрдегәне авылында. Монда бик зур бәйрәм, Чишмә бәйрәме икән, чакырдылар. Менә Казаннан зур делегация килде. Конгресстан вәкилләр, Аксакаллар шурасыннан. Замана безне туруннар гына каршылый. Әйдә, керегез. Чак-чак. Чак-чак түгел бу, кош теле, давай. Аннары соң керәбез, ашыйбыз, эчәбез, китәбез, кайтабыз. Всё, тәмам. Бисмилла. Матур кыздан сорыйм әле, исемең ничек? Алия. Алия, чишмәгез турында сөйлә әле. Бу чишмә безнең Балтач районында иң матур чишмәләрнең берсе булып тора инде. Бу урыннар кайчандыр сазлыклы җирләр иде, баткак сазлыклы җирләр. Без балалар белән монда килә идек, без монда керә алмый идек тә. Аяк баса торган җирләр түгел иде бу. Шуннан соң 2013 елда безнең Габделнур туганыбыз әле ул безнең каяндыр исенә килгән ул, исенә төшкән. Тотынды менә шушы сазлыклы урыннарны эшкәртергә, монда вак-вак чишмәләр иде. Балаларны барысын бергә казып чыгарып берләштерде. Берләштерде, менә шушында зур бер чишмә барлыкка килде. Һәм исеменә килгән вакытта инде ул җиде чишмәне берләштергәч, ни уйлады инде, җиде хәрефтән торган сүз булса әйбәт булыр иде. Чыннан да менә аның әнисе җиде хәрефтән торган сүз. Шуны уйлап инде ул, шуны истә тотып, әнисенең исемен кушты, Могҗизә чишмәсе дип. Аннары ул аның менә әйләнә тирәсен әйләндереп алды, киртәләр белән. Аннары сиртмәле коены ясады. Беседкалар ясап куйды, беседкалар ясап куйды. Чишмәдән су эчерәләр. Гаҗәеп матур, безнең Татарстанның шул кадәр матур җирләре бар. Бөрбаш авылында менә бу Бөрбаш авылы. Карасызлар, оҗмах кебек. Мин һаман бер кабатлыйсым килә. Күренеште дөнья матурлыгын оҗмахка тиң бит бу җир шары. Әй кешеләр, һәркемгә дус татулык кирәк бит бары. Бу дөньяның матурлыгы, бөтен бер бөтен нәрсәгә җитә, бөтен дөньяга оҗмах кебек җирдә. Һәм менә шушы авылда име, Бөтен дөньяга данлыклы, бөтен милләтләр белән дус яшәүче һәм башка милләтләргә ярдәм итеп яшәүче бөек татар халкының зур бәйрәме дип карыйм мин моны. Атны таныйм бугай мин. Карлыгач исемле ат бугай бу. Кыш көне мин Балтачка кайткач, Яңа ел алдыннан төшергән идем бу атны. Нәкъ шул ук бизәкле дирбияләр, кыңгыраулар. Менә хуҗасы гына күренми. Сәламәгаләйкүм, атның хуҗасы күренмиме? Ә? Атның хуҗасы. Исемегез ничек соң? Фирдәвес. Фирдәвес абый, бу сезнең ат инде, әйме? Исеме ничек соң? Карлыгач. Шапшар авылыннан. Шапшар авылыннан. Дирбияләрне үзегез эшлисезме? Хуҗалыгыгызда ничә ат? Оныклар кызыксынамы ат белән? Ат тоту кыенмы бүгенге көндә? Һәркемдә теге туган җиребездә бит инде безнең эштә хакы бар. Кешенең туган җиргә мәхәббәте булырга тиеш. Менә шушындый чаралар, менә шушындый корылмалар балаларда туган җиргә мәхәббәт тәрбияли дим инде мин. Һәм туганнарга да менә кайтып аралашырга бер форсат. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما Татар балалары, безнең бабайларыбыз, әбиләребез иртән торып тәһарәт алып, бисмилла әйтеп намаз укыйдыр ие. Аннан соң төнне җиткәч, көн беткәннән соң бисмилла әйтеп намаз укып тәмамлыйдыр ие. Мин әйтәм, менә без татар халкы иртән таң тишеннән торып бисмилла белән башласак көнебезне, көнебезне бетергәч бисмилла башлап намаз укып йокларга ятсак, Аллаһка якынрак идек. Бәлкем кем намазга басмаган намазга басыр иде. Шушы бик җиңел генә, ләкин дәрәҗәле сүзне әйтергә безгә Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә дә насыйп итсен һәм тормышыбызны үзгәртергә насыйп итсен. Я Рабб, Аллаһ, амин. Сез кем буласыз? Исәнмесез? Без күрше авылдан, Бөрбаш авылыннан булабыз. Менә монда бәйрәмгә килдек. Бик күңелле, Аллага шөкер, ел саен киләбез. Бәйрәмнәр күңелле үтә. Гомумән, менә сезнең районда чишмәләр күп, шулай бит? Балтач районында. Сезнең авылда бармы чишмә? Бар, чишмәләр бар. Бездә дә исемнәрен генә бик белеп бетермибез. Ә суны кайдан эчәсез? Чишмәдән дә эчәбез, коелар да бар үзебезнең казыган. Ә сез кем буласыз? Мин тоже күрше авылдан. Бөрбаш авылыннан. Бөрбаш авылыннан. Бу авыл бәйрәме генә түгел инде, бу район авылларының зур бәйрәме, шулай бит? Апа, сез кем буласыз? Мин Гөлфинур исемле булам, шушы авылныкы. Шушы авылда яшим. Бик матур авыл, бик күркәм, бик бердәм халыклар, бик бай яшибез. Гөлфинур апа, чишмәдән эчәсезме чәйне? Чәйне чишмәдән эчмибез, өйгә кергән инде чишмәдән килә безгә су. Ә чишмәгә еш барасызмы? Чишмәгә бик еш бармыйбыз инде. Шул чишмәдән килә бит инде безгә өйгә су. Еш кына юк. Менә күрше авыллардан да шушында килеп алалар суны. Сездә су чиста, әйбәт дип. Безнең инде билгеләнгән бар таякларыбыз монда. Шушының әйләнеп уздырырга кирәк булачак, ярыймы? Чаналарыгызны майладыгызмы сез? Әзерме? 1, 2, 3! Давайте бер алкышлар белән сәламләп алыйк әле. Әйдә, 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 Марат абый, молодец! Менә Мидхәт абый үзе артык. Пылау пешә. Колгасын күтәреп тә килеп җитер, егетләребез безнең. Йөгереп инде финишка якынлашып та киләләрдер миңа калса. Ул арада балаларның чүлмәк ватуы әле чират һаман кимеми. Алдагы сукканы артка барып баса ахрысы. Нәрсә әйтәсе килә, менә бик матур бәйрәм. Инде менә быел 6 мәртәбә уза. Шунысы куанычлы, менә шушы кечкенә генә безнең 60 хуҗалыклы кечкенә генә авылны күрә белү, бөтен татар иленә таныту, менә бу шушы иң беренче җыр белән бәйле. Аннан килеп, менә бездән киләләр, ял итәргә, матур итеп күңел ачалар. Шушы безгә бу бик зур куаныч. Карап барам. Инстаграмда.